Сәлам, дуслар, сезнең белән Караш төркеме. Сәлам! Безнең реалитибез әкрен генә дәвам итә. Һәм менә 5 секунд элек миңа менә мондый папка тоттырдылар. Гадәттәгечә без монда нәрсә икәнен белмибез. Монда бирем дип уйлыйбыз. Гадәттәгечә без инде дулкынланабыз. Хәзер ачып карасак буладыр. Егетләр, сез әзерме? Бүген сезне таныш Әллә капланган. Бүген сезне таныш булмаган кешеләр белән уртак тел таба беләсезме икәнен тикшерәбез. Һәр берегезгә, һәр берегезгә аерым бирем. Берегез 5 минут эчендә кешеләрдән 15 имза җыярга тиеш. Икенчегез 10 минут эчендә 5 кыздан номерын алырга тиеш. Өченчегез 10 минут эчендә 10 кешедән аларның йолдыз нәмәсен белергә тиеш. Йолдызнамәсен белергә тиеш. Дүртенчегез 5 минут, монда 5 минут эчендә 7 кешедән аяк киемнәренең үлчәмен белергә тиеш. Кемнең нинди бирем үтәвен жирәбә билгеләр. Жирәбәне минем аңлавымча менә монда бар, ни? Коль бәйбит. Әйбит вариант булсын. Так, егетләр. Һә, бутап алам, карап тормагыз. Да, кемгә нәрсә? Юк, мин сайламыйм. Карамыйм. Кемгә нәрсә эләгә, укымыйм. Менә беренче икенче ши. Айназ. Әйдә кем беренче? Әйдә, Айназ. Руслан. Миңа нәрсә кала икән? А, әйдә, Руслан укый. Телефон номерны белү. Ә миңа имза җыярга кирәк. Шулай итеп, Булатны телефон номер белү. Айназда имза җыю, Русланда Аяк үлчәмен белү. Йолдыз нәмәләрен белү, Аллага шөкер. Ура! Ну почему? Ну почему? Все, егетләр, башларга кирәк. Кем беренче бара? Синдә имзалар җыярга, синдә номер Можно, җыярга. можно, пожалуйста, я второй? Второй или третий? Я син Но не второй, первый. син второй. Второй или третий, я говорю. Второй или третий. Әйдә син второй, икенче бетәсең. Давай, Руслан беренче. Минеке җиңел дип уйлыйм. Әй, минеке җиңел дип уйлыйм. Руслан беренче. Әйдә, Руслан бу. Ничә кеше кирәк сиңа? Менә җитәкче. Ничә минут? 5 минут эчендә җитәкче. Мин Биш минут уйлыйм эчендә? нормально була. Киттек. Справлюсь. Шла, полная шла. Вакыт китте. Китте? Так. Руслан, давай. Әйдә, Руслан. Сәмсез. Понимаешь по-татарски? Татарча сөйләшә. Да, да, сейчас еще, татарча беләсез соң әйтә. Ә вакыт бармы? Ничә минут? Нәрсәдер уйлап тапты, ниндидер подход. Смотри, пристал, пристал, красавчик. Ой, кемнең размеры кирәк миңа? 41. Сезнең ничә? 41. 41, да? Можно сезнең исемегез сразу? Приятного аппетита. Да. У нас просто этот опрос проходит. Ему легко взять, понимаешь? Ему легко 7 взять, ему надо было 41. 10. Опа. Как ты любишь Руслана, а? Он уже у троих, он уже у троих взял. Минута прошла. Она сразу отвлеклась, такая сразу. Извините, я помешал просто. У нас сейчас по торговому центру. Подойди, иди, пожалуйста, отсюда, я не хочу с тобой говорить. Ну, пожалуйста. Пожалуйста, пожалуйста, поговори со мной. Размер девушек. Руслан, время не Я твое. вас. А можно вопрос? Подожди. Не Лида, да? Она его вообще отшивает, а у него получается. Все, спасибо большое вам. Хорошего дня. Вроде Удачи. Приятного аппетита. он хитрый. Я так не смогу, я тоже могу к бабушке подойти и сказать, дайте, пожалуйста, свой номер телефона, я приду, помогу вам как-нибудь картошку перетащить, лук там Я посадить. Тимур. Ой, кемдә размерлар белән килә. Ой. Братан, авыртмадымы? Авыртмадымы? Бәреп алган. Ял көннәре яхшы булсын. Просто вот, понимаешь, если уже первый откажет номер дать, уже сразу на сердце будет Ну ладно, осадок. это же, блин, ты такой этот получишь, на тәҗрибә, опыт. Главное, что син тәҗрибәне битеңә алма. Девушка, здравствуйте. Да? Извините, что потревожил, это быстренько, пожалуйста. Кара юк диде Какие бит инде. размеры у нас вообще люди ходят? Какой? Барыбер Что, да? Как вас зовут? Вот наглец, а. Девушка, здравствуйте. Можно Так, җиде кеше бит. Да? Блин, молодец. Егетләр, 5 минут. Шулай тиз үтә икән ул. Покажи. У девочки Ничек килдең син, нәрсә идең? А? Нәрсә идең? Мин анда бу торговый центр буенча статистика Ренат, Руслан, Лида, Дания. Размер. Он даже, он даже имена узнал. Да, Да, я ж... И сердце обвел. да. Сердце, потому что ему понравилось. Ну, синең тәҗрибә, тәҗрибә... Тәҗрибә. Кешеләр белән эшләгән бар синең. Кеше белән эшләгән бар әйме, шундый рәхәт. Ну, кызлар Әйткән бул, генә әйтмәде. кызлар булды отказывать. Менә братан, сиңа ничек булыр? Бу биремдә Тебе отказывают размер дать, а мне телефон надо взять. Да, значит, Ә син җавап бирмәгәндә, син барыбер настаиваешь, да? Мин настаивал, говорю, можно, пожалуйста, Никто говорю. не, получается, отказ не дал? Две девочки дали отказ, но я их заставил, как бы, чтобы они Әйдә была. Булатны җибәргән У вас как раз, у вас там Ты син, ты хәзер син хәзер әйме утырасың, переживать кына итеп утырасың. Хәзер барып кайтасың, Понимаешь, всё. ему уже отказывали в размере дать. Ничего. А тут Ну номер чё? телефона. Брат, Булат, может, ты понравишься Тебе просто. ты понравишься, братан. Может, мин ошамадым аларга. А, язама, язама. Әйдә, братан, киттек. Булатны җибәрәбез. Давай, давай, Дай Булат, всё, подумаю. классно. Классно, красиво. Смотри, смотри, руки холодные какие. Как, братан, тебе селкенә, ярма кызлар. Это волнение. Давай, Булат, мин сиңа ышанам. Если честно, мин дөресен әйтсәм, синең өчен күбрәк үзем борчыла башладым. Нормально выглядит? Сиңа 10 минут эчендә красавчик. булдырасың. Ана төрле апалар бар, монда әбиләр бар. Айназныкыдан каты түгел әле. Номер сорамыйм. Ну, әбиләрдән сорама, братан. Девочки, привет. Я присяду на 5 Короче, я работаю в одной фотостудии, да? И, ну, вроде неплохо так выглядите. Можно ваши номера взять, если что, вам потом позвонить и позвать в эту фотостудию? Нет, мне просто вы номер дадите, а если мы вам позвоним, то это будет хорошо. Если не позвоним, то значит в следующий раз получится. Хорошо. Ваше имя можно? Да. Номер телефона? Хорошо. Спасибо большое, девочки, вам. Очень приятно было. Если что, мы вам позвоним, ладно? Монда язылган. Анда где-то 30 Айназ хәзер барачак. подпись Мин кирәк монда язам. Мин куркам. Ничә минут? А, бер ярты сәгать, бер сәгать. Шушындый үзенчәлекле бер мәзәк иде. Ник килмисез сез? Монда мәзәк. Сөйләдем мин вообще-то. Можно, да? Присяду? Так, если честно, я можно, да, уберу, чтобы написать? А, так, что же сказать-то? Я сажусь и говорю, извините, я отвлеку вас на 5 минут. Я типа представитель какого-то ресторана. Искал прям, не помню название какого. Вот продажник, да? Я говорю, мне нужны сейчас работники туда. Не хотите? А, чтобы устроиться, мне нужен ваш номер телефона, чтобы потом я мог вам позвонить. И уже по телефону сказать условия договора. Они такие, извини, но мы работаем хрям. У нас сейчас скоро смены. Ну, я такой, sorry. А, я еще им говорю, а вы не хотите побольше зарплату? Я говорю, у вас больше 17 тысяч, типа, здесь? Они говорят, да. Я говорю, давайте я вам 20 предложу. Они говорят, нет, спасибо, мы хрям останемся. Вот. Нам на работу. Вам на работу скоро, да? Ну ладно, тогда не буду отвлекать, извините, девочки. Всего доброго. Разыскиваем Булата. Менә инде ашап тора ул Булат болай, или ул түгелме? Кызлар белән. Я нашел Айназа. Я нашел Руслана. Да, право руля. А мин таптым. О! Булат юкмы монда? Күрмәдегезме Булатны? Девочки, привет. А, извините, что отвлекаю. Я собираю номера самых красивых девочек. Можете дать свой номер? Даша. Даша? Угу. Даша. Даша? Да. Тоже Даша? Даша. Классно. Вы лучшие подружки? Да. Типа того. Отлично. Оставайтесь даже такими красивыми. Вы вообще класс, спасибо большое. Капец. Я не думал, неужели я могу к любой девушке подойти и так номер, оказывается, взять? Просто иногда бывает то, что я стесняюсь. 2 минуты. Не знаю, просто, блин, честно говоря, у меня нет слов. Минем почтаны тикшерегез. Борчыласың, братан. Әйме? Анда ишетелә микән ул? Что меня ждет? 165 ничәдер? Так, Т сине т т т т т бер т т т. борчыйсың, борчыласың син. Борчыласың. Бер борчу китә дип әйтим дигән идем инде. Сиңа хәзер күп кешеләр белән танышырга кирәк. Кемнәр булачак, исемнәрен әйт әле. Кая барырга? Исемнәре Сулмы, була. уңмы, якмы? Вечно тегендә барырга Арткамы? ди. Сиңа турыга барырга кирәк. Беркайчан да юлыңнан китмә. Туры кая? Турыга Монда, бар да монда, бар. монда, монда. Борыла Монда. күрмә. Менә монда. Теге. Мой мнан. Стенага. Бай киттек. Здравствуйте. А, можно, пожалуйста, взять ваш номер телефона, чтобы позвонить, потом узнать, какие есть наличие очки? Ну, у меня там определенно свои эти, есть варианты очков. Можно, пожалуйста? Так, 8908. А, имя? А? Гузеля. Гузеля? Ага. Все, спасибо, я позвоню, если что, потом. Я это сделал. Когда я уже у первых двоих взял, и они не отказали мне, у меня сразу камень с души упал, но я все равно волновался, я не знал, что говорить. И, кстати, я же могу любой позвонить. И мы можем встретиться, лол. Смотрите, у меня сразу Арина, Алина, ладно, Гузеля, но две Даши сразу отпадают. Они не татарки. Так, Даша, Даша, извините, пожалуйста, если вы увидите этот выпуск, но я вам не позвоню, я еще татарчик. Но Арина, Алина Гузеля, держитесь. Ничә? Ничә? Ә ничә кирәк иде? Биш. Все, Айназ китте. Юк, молодец. Ярар, рәхмәт, уңышлар теләгәнегез өчен. Мин Они просто покушать. Давай, уңышлар. Әйдәгез, башлыйк, киттек. Нинди легенда? Мин астрология курсы, астрология курсында укыйм. Итак, здравствуйте, девушки, помогите, пожалуйста. Мне нужно, я проспорил, мне нужно узнать ваш гороскоп и ваше имя. Как вас зовут? Ирина. Ирина. Гороскоп? Вы телец. Скорпион. О, я тоже скорпион. Как, ноябре, да? Да. Какого числа? 9-го. Ну ладно. Как зовут вас? Маша. Маша, Мария же, да, Маша? Маша, вы кто? Лев. О, Лев. У меня из знакомых нету львов. Давайте просто улыбнемся. Эй, смотрите. Все, поехали. Не, ему 10 вообще будет легко взять гороскоп. Гороскоп что такого-то вообще легко. Вообще ни о чем, надо не бояться. Ну, күренеш. Айназның. А, миңа уже куркыныч. Мне нужно узнать ваш гороскоп, какого, кем вы являетесь, ваше имя и просто записать. Ни номеров, никакого подвоха нет. Сможете помочь, пожалуйста? 10 человек за 10 минут. Виолетта, Водолей. О, красивое имя. Подождите. Виолетта, Водолей. Ага. Алина, Рак. Алина Рак. Дамир Скорпион. Далия Скорпион. Гулья? Далия. Далия. О, блин, здесь у вас красивые имена у всех. Скорпион? Да. Какого ноября? 9. Блин, Скорпион. У этой девушки тоже 9 ноября. Давайте просто улыбнемся. Эй, спасибо. Реально. Помогите, пожалуйста, я проспорил спор, мне нужно узнать ваш гороскоп, какого, кем вы являетесь и ваше имя. Сможете помочь, пожалуйста? Так, зовут вас как? Женя. Евгения. Козерог. Козерог. Декабрь, да? Январь. А в декабре тоже бывает вроде, да? Да. Так, Камила. С одной Л. Это как я Зинатуллин, я всегда говорю, Зинатуллин, ВНВЛ. Так? Летом, да? Все, круто, спасибо. Рәхмәт. Что, он к девочкам подходит? Подвоха нет, просто имя и кем вы являетесь. Ну, по гороскопу. Гороскопу. Скажете? Даша Рыба. Как? Даша. Даша. Рыба? Это март, да, вроде? Февраль? Угу. Даша тоже. Тоже Даша? Тоже Даша. Так, я сяду. Быстренько можно загадаю желание? Так, все, загадал? И тоже рыба, да? Дева. А, Даша Дева. Круто. Сейчас раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять. У меня еще много времени, я могу посидеть с вами, поговорить. Как у вас дела? Давайте просто столкнемся и улыбнемся. Рәхмәт. Спасибо. Мин игътибарны күп җәлеп итәм. Киттек моннан. Здравствуйте. Помогите, пожалуйста, я проспорил спор, мне нужно узнать ваше имя и кем вы являетесь по гороскопу. У меня здесь все девушки, мне кажется, для статистики нужен еще парень. Как вас зовут? Никита. Никита. Дева? Отлично. Все, удачи, спасибо. Булды? Шуңа тиз булды бу. Тыдыч, тыдыч, тыдыч. Айназга бирергә ярыймы 5 минутны? Ой, осторожно. Мин вообще нык дулкынландым. Айназ, минем синең өчен 5 минутым бар. Мин сиңа бүләк итә алам. Ярыймы алай? Биримме? Мин 5 минут эчендә, минем әле тагын 5 минутым калды, әйдә. Рәхмәт. Да, я же сказал, легко будет. Молодец. Смотри, волновался, руки похолоднели. Хороший, да. Мин сиңа әйтәм, менә бу якларда йөрмә инде, мин монда бигрәк игътибарны җәлеп иттем. Башка җиргә барсаң була. А, была. Извините, пожалуйста, поставьте себе автограф, пожалуйста. Я проиграл другу, и мне нужно собрать автографы. Для чего? Это просто. Это никуда не идет. Можете не подпись, а что-нибудь там. Вот сюда. Ну, подпись поставили. Я просто другу проиграл. Все, спасибо. А ты можешь поставить? Давай. Ну, хоть что. Вот сюда. Поставь подпись. Вот сюда, вот сюда. Замечательно. Спасибо. Извините, пожалуйста, я другу проиграл спор, мне надо подписи или там автографы собрать. Можете свою что-нибудь поставить? Ох, я устал. Не люблю попрошайничать. Ребят, извините, пожалуйста, а можете какой-нибудь автограф поставить? Я другу проиграл, мне надо подписи собрать. Да, просто подписаться. Все, спасибо. Мои силы иссякли. А можете вы тоже? Пожалуйста. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Блин, одной подписи не хватило. Ну, это из-за того, что вы так долго писали. Ну, можно посчитать вот Хабиров и вот это. Ура, я это сделал! Ты собрал? Да. Сколько? Вот, Дамир миңа 5 минутын бирмәсә, девясы, да. Прям ровно 15 штук, прикинь, 15 штук. 5 кирәк идеме? А? 5 кирәк идеме? 15 кирәк. 5 минут эчендәме? Әйе. Это было вообще, Жестоко. вообще жестоко, мине яратмыйлар. Смотри, мы справились со всеми нашими заданиями. Ура! Подыш, подыш, Поэтому нас ждет какое-то вознаграждение, надеюсь. Нас не оставят без подарков. Надеюсь. Айназ молодец, Айназ афәрин, Булат афәрин. Булат? Булат түгел. Руслан афәрин, Булат афәрин. Ну, мин тоже. Дамир афәрин. Дамир афәрин. Айназ киттек студиягә. Рәхмәт. Кызык булды. Мне кажется, что это задание давалось для того, чтобы мы умели работать с людьми. Правильно с ними общаться, не стесняться в каком-то роде, в каком-то своем роде и не теряться. Не теряться, когда мы видим людей или когда нам нужно с ними как-то общаться, не зная их. Минем уйлавымча, бу бирем безгә зря юкка гына бирелмәде, чөнки без алда көндә кешеләр белән эшләргә тиеш. Без бит артист кешеләр. Шуңа күрә безгә кешеләр белән мөнәсәбәт, уртак тел табырга тиеш, алар белән бер дулкында түгел инде. Кешеләр белән аралашырга тиеш, аралаша белергә тиеш. Исәнмесез, егетләр. Әйдәгез танышыйк. Исәнмесез. Мин Айгөл. Мин Айназ. Мин Булат. Мин Дамир. Мин Руслан. Без караш төркеме. Сезне бүген интервью алу темасы кызыксындыра, шулай бит? Ничек кеше белән уртак тел табарга һәм ничек дөрес интервью ала белергә, ничек кеше белән аралашып китәргә инде тиз арада. Әйеме? Сез инде күбрәк артистлар белән эшләргә телисез дип аңлыйм мин. Ә мин үзем эшлим инде гап-гади кешеләр белән дә, артистлар белән дә, сәясәтчеләр белән дә очрашырга туры килә. Һәм инде үзем һөнәрем буенча журналист буларак, әлбәттә, берничә алымнар бар, менә ничек кеше белән уртак тел табарга. Чөнки еш кына инде без төрле урыннарга съемкаларга чыгабыз һәм инде анда ниндидер теманы яктыртканда без, әлбәттә, кеше белән аралашабыз, моннан башка мөмкин түгел. Монда беренчедән инде тора сиңа кешедән нәрсә кирәк. Башта шуны аңларга кирәк, чөнки әлбәттә инде син кеше янына килеп, миңа бурычка 100 мең акча биреп тор әле дисәң, әлбәттә инде ул синең белән аралашасы килмәстер дип уйлыйм. Һәм инде менә аның белән уртак тел табу гына кирәк булса, яисә аның ниндидер теге интервью алырга аннан, мәсәлән, аның шәхси якларын ачасыгыз килсә, әлбәттә, монда инде бөтенләй башка төрле, русча әйтмешли, подход була дип әйтәсең инде. Безне инде алдагы көндә, Алла бирсә, без ышанып торабыз, бик күп интервьюлар көтергә тиеш. Шуңа күрә безгә журналистларга дөрес итеп җавап бирергә кирәк, алар белән дөрес итеп аралашырга кирәк. Нинди булса тәртибе бар микән, нинди киңәшләр бирер, бирер идегез? Әгәр дә сез үзегез интервью бирәсез икән, име, журналист сезнең янга килде икән, беренчедән төгәл җавап бирергә кирәк. Мәсәлән, ул сезгә бер сорау бирә икән, нәкъ менә шушы сорауга гына җавап бирергә кирәк. Анда теге артык сөйләргә тырышмагыз, чөнки әле анда тагын сораулар булачак, ул сорауларга да җавап бирергә туры киләчәк. Һәм инде, әлбәттә, ихлас булырга кирәк. Чөнки менә бөтен кеше дә ихласлыкны ярата. Интервьюда кирәкми махсус ниндидер үзеңнең теге үзеңә хас булмаган сыйфатларыңны бар дип күрсәтергә. Мәсәлән, менә мин, менә мин шундый акыллы, мин шундый менә күп беләм дип кирәкми. Ул менә хәзерге вакытта андый әйбер кызыксындырмый кешене. Хәзер үзегез беләсез, күп кенә теге Интернетта да бит инде менә ничек бар, барысын да күрсәтәләр. Име бик күп мәгълүмат чаралары менә интернетка күчә, социаль челтәрләрдә беләсез. Анда һәрвакытта да ихласлык кызык. Кеше чынлап үзе нинди бар, менә шушы килеш ул кызык, шушы килеш ул оригиналь. Ихлас булырга кирәк, сорауларга төгәл җавап бирергә кирәк, матур итеп киенеп барырга кирәк, әлбәттә. Анда теге йокыдан торып, яңа гына үзен теге бик пөхтә тотарга тиеш тышкы яктан да, эчке яктан да инде. Һәм инде ашыгып җавап бирмәскә. Кайвакытта менә интервью алганда аңлашылмый да кешенең сөйләгәне. Шундый очраклар да була. Ул вакытта инде тагын бер кат сорый гадәттә журналист. Тыныч-тыныч кына ашыгырга кирәк түгел. Ул үзенә кирәкле мәгълүматны үзе, анда бит инде монтаж дигән әйберләр дә бар, үзе сайлап алачак. Аннары тагын бер шундый киңәшем бар. Менә хәзер искә төште. Интервью биргәндә, менә үземнең дә берничә мәртәбә интервью биргән бар. Әгәр дә сез ниндидер җөмләнең яисә үзегезнең фикерегезнең нәкъ менә шушы фикер, төп фикер буларак яңгыраганын теләмисез икән, ул сүзләрне әйтмәскә тырышыгыз. Чөнки менә күп кенә шундый хәйләкәр журналистлар инде гомуми интервью алалар да, аннары шуннан бер синең теге бер әйткән бер җөмләңне төп әйбер иттереп чыгаралар да, менә менә шул турыда гына интервью булган сыманрак иттереп китереп чыгаралар. Шуңа күрә сүзләрне теге чамалап сөйләргә кирәк инде. Ниндидер анда теге нәрсәдер әйтеп, аннары әй, бусны әйтмисез, куймассыз инде дип, менә андый әйбер булса, имә, ул нәкъ шушыны куячак менә. Ансы. Ә уңайсыз сораулар булачак бит инде. Уңайсыз, кирәкмәгән сорауларга ничек җавап бирергә, ничек китергә ул сораулардан? Менә ничек бар. Минем җавап бирәсем килми, гафу итегез дияргәме? Юк, минем җавап бирәсе килми дип әйтергә кирәк түгел. Ул очракта сез үзегезнең теге теге дәрәҗәгезне. Әйе, ничектер теге сай ягыгызны күрсәтәсез дип әйтим, алай дип әйтергә кирәк түгел. Мин әлегә мин бу сорауга җавап бирергә әзер түгел. Яисә бу сорауга җавап бирү өчен минем әлегә тиешле дәрәҗәдә мәгълүматым юк дип менә шулай дип әйтергә була инде. Әлбәттә инде менә бу төп кагыйдәләрдән тыш, менә мин әйттем бит, бер, ике, өч анда ниндидер кагыйдәләр, име. Иң мөһиме ихлас булырга, менә шуны онытмаска, теге кагыйдәләрдә буталып китмәс өчен һәм инде хөрмәт итәргә кирәк, кирәк журналистны. Журналист та сезне хөрмәт итәргә тиеш, сез дә аны. Әгәр дә үзегезнең ниндидер тагын өстәмә әйтәсе килгән әйберләрегез булса, әлбәттә, бу турыда әйтергә кирәк. Чөнки кайвакытта журналист ниндидер сезгә кызыклы булган, менә сез тамашачыга җиткерергә тырышкан әйберне сорамаска да мөмкин. Шуңа күрә сез үзегез бу турыда әйтсәгез, ул аны журналист исенә төшереп, әйе, дөрестән дә, менә бик кызык бу, сөйләгез дип, онытмагыз аны әйтергә. Интервьюдан чыкканда сезнең күңелегездә эх, менә шуның турында сөйлисе бар иде бит әле дигән әйбер калмасын. Мин әле бер әйбер сорарга онытканмын икән. Дикция өстендә ничек эшли икән, аның нинди үзенең бер фишкалары бар микән? Ләкин вакыт кысан булу сәбәпле сорап өлгермәдем. Бәлки әле кая булса да күрешсәк, ТНВга барсак, Сорап та өлгерермен, минем уйлавымча. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт, киңәшләрегез өчен зур рәхмәт. Монда күрүебезгә бик шат идек. Үзегезгә рәхмәт. Гына түгел. Рәхмәт үзегезгә, иҗатыгызда уңышлар. Молодцы. Рәхмәт, рәхмәт. Гомумән, әлеге кунак миңа бик нык ошады. Үзебезнеке инде, шул. Я влюбился.